Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Mine bular maşina alar mı? Birinci şıkkaş bilip aytkanlar anı. Şeytan arba dip. Poyistni bit etmegenler şeytan arba mı nerse dip. Poyist ol ziyan kitirmey alay. Başta korkkanlar sıyırlar süt birmez dip korkupti. Tağı nerse ali kino var, bir komediya. Şunda Germaniyadan mı kile? Men de Rossiyaga barıp şunda di işleyecekmen. Bizde di mında Avrupa'da di ihtimal yok dip zorlana. Rossiyaga kelsa anlarga temir yol tüzüp poyist jibergen mümkünlük bermeyler, türlüçe karşı tigi savdagarlar извозчик dip atıyorlar bitalarını. Şular biz işsiz kalırız, atlarını koyabız deyip burşılıp alar. Her şakta ol yana көрініш, өзгерішлер korkutup тұра енді. Mine mında ayттым бейді başta mine. Жетекшілеріне. Жетекшісіне ayттым шуларының. Tramvay idaresinin mi жетекшісінде ие. Ул миңа зорланган ие. Акча yok деп korkkan jurnalist акча сұрар деп. Мен де Шаллыда білем ол. Мәсәлән, жетекші, кайсы жетекші ярдәм итәчәк. Үзләре тәкъдим итәләр кайсы вакытта. Әнә бер банк мәсәлән 2 тапкыр миңа әйттеләр. Теләсәгез, килегез, ярдәм итәбез дип. Урыста әйтәләр, спасибо на добром слове ди. Шул шикелле шул тәкъдим иткәннәренә дә рәхмәт әле. Бу жетекші элекке берсе эшләгән юмарт дигәннәр мин аны белән катнашмадым инде. Ул теге материаллар нәрсә заказной дип әйтәләр. Шуларны кушадыр язырга мин анда катнашмадым ул темага, шуңа күрә аны бик белмим. Яңасы килде дә. Мин инде теге өмә хакында шәһәрдә өмә уздырганнар. Мен кайсы җирдә узганнар ошады. Жетекче шәһәрнең ошатмаган аны. Мин аңа каршы кичкенә генә бер төсле брошюра чыгардым да үзенә пар бүләк иттем. Бу теге банкта күреп алдылар да мин шулай кыю. Жетекчегә каршы. Чөнки мин Казанга буйсынадыр. Шуңа күрә инде ни кыю булгач ярдәм итәбез дип тәкъдим иттеләр. Шул жетекчеләрем менә шу иске трамвай. Мин әле Екатеринбург шәһәрендә укыган чакта килеп чыккан идем, аптырадым. Анда Чехословакиядан кайдан килгәнме матур трамвайлар. Монда юк. Алар инде кайчан килгән, әллә кайчан искеләр. Бу кайда әле Мияс дигән Челябинск области, Мияс, Челябі өлкәсендә. Шунда җитештерәләр. Инде яңа тик яңалары чыга башлады, безгә килә башлады. Шунда ул зарланганны ишеттем дә жетекченән. Мен әйтәм, үзең зарланасың. Үзең ник яңа трамвайлар алдың дип. Яратмады шунда. Ширкау янына китеп барадыр. Машинасын туктатты да миңа әйтә. Миңа икенче тарафка барырга. Икенче якка диде. Мин аңладым инде. Канагат булмады мин әйткән сүзләргә. Тур әйткән туганда яратмый. Вот. Яңа турында урыс халкында әйтем бар бик яхшы.
Новые тогда новые, когда оно лучше старого. Менә алар утырып йөриләр, аларга уңай инде бер. Минемчә ул менә шәһәр урысча әйтмеши цивилизованный булса или без булай әйтерләр иде. Bir şəhərdən bir şəhərгә йөрсен, анда дала, анда халык яшәми. Монда ул бик зыян китерә күп инде, бер уйласаң. Без университетта укыган чакта зарланганнар, укыган студентлар укытучыга менә заводлар бик күп төтен чыгара. Ул әйткән, ул әле заводлардан алай зыян килми. Менә машиналардан зыян күбесе килә дигән. Ул чакта минемчә bir 10 тапкыр күбрәк булмаса азрак машина йөргәннәр урамда. Чөнки мин студент чагымда чыгып йөгерәдер. Машина сасыгы алай булмыйдыр. Машина тавышы алай булмыйдыр. Хәзер мин теге ничәнче мин 9нчы елнымы Татарстанда булды спорт елы. Шунда мин шуга багышлап йөгереш оештырдым. Шунда бардым да Екатеринбургка аптырадым анда. Бигрәк әшәке. Җаяу йөреп булмый икән анда. Агуланып бетәсең. Мин аңлыйм инде. Шәһәрләр арасында йөрсә, шәһәрдән чыгып авылга барса, шәһәр эчендә йөрнәләр әнә. Хәзер газельләр тулып тора. Утырда бар. Хатта кайсы шәһәрләрдә ди, якшәмбе көннеме, ял көннеме 2 көн лесопедта йөриләр, я җәяү йөриләр, экология чиста булсын, аңлыйлар. Бездә аңламыйлар, бездә ул һәр кайсы уйлый. Менә чыкты президентский программа дип, наш двор дип. Шунда нәрсә ошап җитмәде. Машиналарны тәрәз астына куя башладылар. Мен инде мазаклап әйттем, инвалидлар бит алар. Я икенче, я беренче группа төркем имеш. Алар чыктылар да шул утырып китергә. Әзрәк bir 100-200 метр узырга ирнәләр тизрәк шул теге машинага утырып шабырга. Соңыдан bir вакыттан соң ширли башлар, йөрәкләре тота. Ул менә буш сүз түгел җәмәгать. Адам баласының бигрәк тә ирләрне йөрәктән күп нәрсә тора, сәламәтлеге. Йөрәге ул әгәрдә хәрәкәтләнмәсә, йөрәген битерә үзенең. Чөнки менә сөйләдем инде мин аны. Урыс телендәме сәламәтлек хакында сөйләгәнем. Қан, йөрәк мәсәлән, канны аяк, теге буыннарга хәтле, аякка хәтле җиткезә. Кире күтәрергә көче юк. Кеше хәрәкәтләнмичә, кымылдамыйча, казакчадыр инде, кымылда татарча бар микән ул? Андый сүз. Кымылдамыйча утырса, йөрәккә бик авыр килә. Бик авыр булачак йөрәккә. Шул менә кем утырып эшли көн буена, варикоз, соңнан инде тромбофлебит, бөтен шул чирләргә ия була инде ул. Соңдан утырып машинада әйдәп, шатланып, ул теге җәмәгать спорт карыйбыз бит телевизордан. Мәсәлән, йөгереп йөри кеше. Телевизор алдыннан кешегә тыела, ул спорт белән шөгыльләнгән кебек каны кызып китә. Шуның шикелле бу машинада әйдәп китеп бара ул. Анарга тыела. Мин үзе җәяү шулай кызу йөргән шикелле. Шатлана инде. Шуны карамастан җәяү йөрсә, файдасы бигрәк тә күп булыр яның. Әле тамамлап әйтим инде. Мастер Маргарита килде дә җырлар хакында сөйли бит әле теге бер оешмага. Аның ди чыга торган нәрсә инде. Икенче төрле әйтсәң, көч күп чыкмый ди. Файдасы күп ди. Шуның кебек менә бу да теге җырлар хакында сөйләде. Кружок оештыралар имеш. Шуның кебек монда да хәзер җәяү йөрисең, көчең күп чыкмый. Файдасы медицина өлкәсендә эшләгән